Казанда адамнар балалар лагере оештырылуга әле күп вакыт узмады. Биредә укучыларга яңа уку елын көҗию, ял итү өчен нинди шартлар тудырылган, Роспотребнадзор белгечләренең профилактик тикшерү йомгаклары турында киләсе сюжетта. Первая ванна, там вторая. Савыт саба юу өчен азык-төлек блокларында 3 ванна булырга тиеш. Беренчесендә азык-төлек калдыкларын чист тарталар, икенчесендә савытларны юалар, өченчесендә дезинфекция ясыйлар. Савытларны юу өчен дә махсус чаралар кулланыла. Суткычтагы ашамлыкларның кулланырга яраклы вакытын, кагыйдәләргә туры китереп, урнаштырылуын карыйлар. Инспектор кондиционерларның төзеклеген, җиһазлар һәм урын җир әйберләренең җитәрлек микәнлеген дә тикшерде. Вы полотенца тоже сами выдаете? Мы выдаем, да, у нас есть в большом количестве. Медицина пунктында беренче ярдәм күрсәтүнең, изоляторның торышына игътибар ителде. Балаларда авыру билгеләре күренүгә журналга язылып барыла. Температура, влажность помещения. Это опять-таки, да, в самом помещении, потому что не все медикаменты хранятся в холодильнике, часть медикаментов хранится в самом помещении. Адымнар лагере әле ярты ел гына эшли, кагыйдәләр нигездә үтәлә. Шулай да кайбер тәкъдимнәр җиткерелде. По данному профилактическому визиту. Әлеге профилактик визит буенча биналарга җиһаз маркировкасын яңартырга киңәш итер идем. Бинадагы температура, дымлылыкны тикшереп торуны көчәйтергә кирәк, чөнки биналарның бер өлешендә термометрлар юк. Наш лагерь совсем молодой, мы работаем всего полгода. Һәр ел сайын бик күп яңалыклар бар. Барыбер нинди дә булса тәкъдимнәр була. Өстәвенә штрафлар юк. Быел рекомендациялар гына. Мондый тикшерүләр кирәк. Кимчелекләрне якын арада бетерергә вәгъдә иттеләр. Шундый тикшерүләр Татарстанның барлык лагерьларында да уза. Азилә Батырханова, Стефания Халикова, Татарстан яңалыклары.